Жайык белән Иделдә, алтын урда, ак урда данлы Кыпчак җирендә, татардан туган Нугай илендә Туктамыш дигән хан булды. Ил булганга ил булды, яу булганга яу булды. Биләгәне кыл булды, әйдәгәне мал булды. Сарай дигән каласы 80 күчә арасы. Сары мәрмәр, алтын таш 8 йортка дан булды. Аларда дан булмады. Суна тибеп казалган, каралашын төкле аяк, аулашыны бар иде. 9 йортка дан булды. Азамат ир Туктамыш Акбуз аты астында, лашыны ияр кашында, Чирүле күлдә куш җыеп, дәуран сөргән хан булды. Ул дәрьяда бу дәрья, ул дәрьядан Сырдарьядан Самарканд, Самаркандта утырган әмир Бырлас Шаһтимер Туктамышка хат бирде. Ул хатында бу диде: Жайыктан ашу Күктүбәдә ак сарай, анда утырган Туктамыш, ул Туктамыш син булсаң, курымны эчкән син булсаң, сине баккан мин булсам, тугрыңа кунган төкле аяк 9 йортка дан булса, аны миңа тапшыргыл. Туктамыштай олы хан, укыгансың бу хатны, уңына тұрып, бір бақты, солына тұрып, бір бақты, ішіне суық бұз түшті, туң темірдей көк болды, ішіне қызу ут түшті, сум темірдей қызарды, қызарғансың ут болды, оннан өтіп ақ болды. Азамат ир Туктамыш аңа жауап хат берді. Ул хатында бу диде: Ул дәрьяда бу дәрья, ул дәрьядан Сырдарья, Сырдарьядан Самарканд, Самаркандта утырган аягы чынтык Шаһтимер, әмир Бырлас син булсаң, аргы атасы Чыңгызхан, бирге атасы Туйхуҗа, аннан туган Туктамыш, ул Туктамыш мин булсам, Күктүбәдә Аксарай, анда утырган хан булсам, ил булганга ил булсам, яу булганга яу булсам, каралашын төкле аяк сиңа булмас, Шаһтимер. 9 йортка дан булган каралашын аукышым сиңа булмас, Шаһтимер. Аннан кала бустыйгын, ул да булмас, Шаһтимер. И Шаһтимер, Шаһтимер, тишең җитсә таш кимер. 8 йортка сыймадың, 9 йортны куймадың, сычан типкән бидаяк сиңа булсын, Шаһтимер. Хат бетелде, сүз бетте. Ай бетте дә көн бетте. Ел артыннан яз килде, Чирүле күлгә кыш килде, күгәл белән каз килде, оя баскан төкле аяк, ул да бала чыгарды. Кыш җиюгә мәл килде, ау кышларын караган Кытлыкыя иде. Азамат ир Туктамыш аны үзенә чакыртты. Хей, Кытлыкам кил, диде. 9 йортка дан булган, оя баскан төкле аяк 2 бала чыгарса, икесен бер сынап күрәем, аны миңа бир, диде. Кытлыкыя килде, кыл ефәк бау муенында. 2 бер тиң бала кыш, икесе дә кулында. Ул кышларны биргәндә Туктамыш хан алмады. Бер артык сүз салмады. Эй, Кытлыкыя, диде. Болгар белән сарайда мин Туктамыш хан икән. Тугрыма кунган төкле аяк 9 йортка дан икән. Аны баккан син икән, аны көткән мин икән. Аннан туган 2 кыш, аны миңа бир, диде. Кытлыкыя янда яна килеп йөгенде. Ул икесен яна биргәндә Туктамыш хан аны алды.
Тырнақ ішіне қондырып, біреуін шиді тұрғайға, біреуін шиді көгалге, екеуі де ұшмады. Тырнағынан қопмады, шында білді туқтамыш. Екі бір тің балақыш түклі аяқтан тумаған. Тұмшығы тымай аралған, түксіз аяқ, бидаяқ. Азамат ер туқтамыш, анда көңілі бұзылып, қытлы қия биге айтты. Тоғыз жұртқадан болған, қаралашын түклі аяқ, аны шиген мен екен. Аны баққан сен екен, оның екі баласын сұрап тұрған мен екен. Миңа сынып тұрғаның, аяғы түксіз бидаяқ. Аны өзіңе ал, деді. Үз қышларым бір, деді.